Сәлем, молодар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Эх, универсиада, универсиада. Мәркәзебез өчен зур әһәмияткә ия булган универсиада уеннары гөрләп бара. Әлбәттә, бу теманы без дә читләтеп үтә алмадык. Артистларыбыз аңа нинди өлешләрен керткәннәр, уеннарны күзәткәннәр микән? Бу атна музыкаль каймак китлар парадында мин диджейваз белән без шуның турында сөйләшербез. 14 июль, якшәмбе, кичке сәгать 9, КНТВ каналы.